Selam kadirli dostlar, koynar selamlar sizge ijat süyüşü tamaşaçılar, isenlermisiz yıldızlıklarımız. Şuluk vakitte, şuluk urunda yıldızlık mizgilleri tapşırığı öz işin başlay. Bizning yıldızlarımız bilen tanışуына devam etirge әзір mi dostlar? Demek yıldızlık mizgillerin alğa taba alıp barabız. Дұрысын aytkanda dostlar, uramdagi havo turishi bizni uyda o'tirib, жылы shukurni qo'llar quchog'ina olib, qaynar matrushkali shaylarni ishib, yaratgan topshiruvni qarab o'tirga undi. Bizda havo turishina bo'ysinib, yaxshi kayflar ortidan yo'l tutamiz. Bizning ertamishimiz bo'lib, bugungi topshiruvda Созвездие yıldızlık harakati patrioti virtuoz jırşı dip de aytır idim minaның turunda Milana Pavlova bulacak. Hem alдағы mezgillerde biz aның bilen ilimtege kirişekmiz. Milana selam. Күзгі салқын күндерде keyiflerin нешек? Исәнмесез, Марина, исәнмесез, дуслар. Яхшы. Milana тамашачыларны үзең белән якынрак таныштыр әле бераз. Син койлардан, иҗат юлына ничек бастың? Мин Казанда тудым. Монда яшим. 3 яшьтән алып 9 яшькә кадәр мин гимнастика белән шөгыльләндем. 9 яшь тулгач, музыка дөньясына кереп чумдым.
Милана, син ижади кеше буларак фестивальләрдә күп йөрисең, ә менә Созвездие йолдызлык фестивале белән беренче очрашуны хәтерлисеңме? Да, конечно. Әйе, әлбәттә. Мин фестивальдә нәкъ 9 яшьтән катнаша башладым. Һәм шундый зур масштабтагы бу минем беренче фестиваль иде. Әйтеп бетергесез кичерешләр иде ул. Шул вакытта да, хәзер дә мин нинди җырлар башкарганымны да хәтта истә тотам. Спешим, так как будто бежим от погони, забывая о том, для чего мы явились на свет. Нас на крыльях несут бесконечность небесные пуни, и небесные ангелы нас защищают от бед. Если дождь у земли на ресницах, значит чудо случится. Мы большая земная семья, и уверенная рассыпаются радуги света над огромной планетой. Вся добром и любовью согрета родная земля. Если в чудо поверишь, оно непременно случится и наполнит всю радостью душу твою окрыля. Ты услышишь, как ночью в окно кто-то робко стучится. Это падают капли дождя на планету Земля. Если дождь у земли на ресницах, значит чудо случится. Мы большая земная семья, и уверенная рассыпаются радуги света над огромной планетой. Вся добром и любовью согрета родная земля. Золотой паутинкой засветятся меридианы, и огромное небо раскроется над головой. Это счастье, когда на земле можно жить без обмана, улыбаться зверям и шептаться зеленой травой. Если дождь у земли на ресницах, значит чудо случится. Мы большая земная семья, и уверенная рассыпаются радуги света над огромной планетой. Вся добром и любовью согрета родная земля. Если дождь у земли на ресницах, значит чудо случится. Мы большая земная семья, и Уверенная рассыпаются радуги света над огромной планетой. Вся добром и любовью согрета родная земля. Земля, земля, Милана, ә менә бу тән фестивальләр турында да сөйләп җибәр әле. Берничә сүз. Созвездие белән аермасы бармы? Да, сейчас существует Әйе, хәзер күп санлы конкурслар, фестивальләр бар. имеющих статус Халыкара статусын йөртүчеләр. Аларда төрле номинацияләрне табып була. Мәсәлән, автор җыры, туган телдә җыр, дөнья күләм хит. и так далее. Следовательно, нет Димәк, кичкенә репертуар белән дә сез туры килә торган номинацияне таба аласыз. но существуют такие Тик бүтән фестивальләр дә бар. которые Положениедә язылган аерым форматны кулланучылар. и к ним Шундыйлардан Созвездие йолдызлык фестивале. нужно Аларга аеруча әзерлек белән килергә кирәк.
һәр нәрсәне җиренә җиткереп уйларга, репертуарны, образны һәм нәтиҗәдә матур номер белән сәхнәгә чыгарга. Милана, синең җырларыңны тыңлап, әлбәттә, тамашачылар да шок катадыр. Бәлки, синең җырлауыңның серләре бардыр. Ачыкла әле безгә аларны. Спасибо огромное. Зур рәхмәт. На самом Дөресен әйткәндә, бу сер түгел. сейчас я скажу. Һәм хәзер мин барыбыз өчен дә билгеле булган Чем хакыйкатьне больше вы әйтәм. занимаетесь, Күпме шөгыльләнәсез, шул кадәр нәтиҗәгез арта. Буш вакытыгыз бар икән, музыка тыңлагыз. Метрода барасызмы, музыка тыңлагыз. Дәрескә бер ничә минут кала икән, технику музыка всех тыңлагыз. вокалистов Беренче очракта сезгә в первую очередь нравится. ошый торган вокалистларның техникасын үзегезгә алырга тырышыгыз. Тик бер үзегезне югалта күрмәгез. Сейчас есть Хәзер огромное интернет количество киңлекләрендә мастер-классов бик на күп простор. мастер-класслар бар, Это бик күп огромное мөмкинлекләр. количество возможностей. Һәм без аларны читкә куярга тиеш түгел. Несу как роса, как варенье, нам подарит солнечное лето. Зазвучит в сердцах музыкой капель, или кто-то улыбнется где-то. Но бывает так, что грянет гром, то, что сменит радугой однажды. Встретив новый день, смело мы пойдем, отпуская голубей бумажных. Пусть горят на небе звезды, как и прежде. Летят над миром ангелы надежды, крылья веры и любви раскрыв, они спешат, чтобы принести нам благую весть, чтоб на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать, этим чудом стать. Мы с тобой пройдем весь этот путь,
светит. Ярко светит. Музыка сердец, ее не обмануть. Пусть она звучит на всей планете. Пусть горят на небе звезды, как и прежде. Летят над миром ангелы, надежды, крылья веры и любви. Раскрыв, они спешат, чтобы принести нам благую весть, чтоб на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять. Просто для кого-то этим чудом стать, чтобы принести нам благую весть, чтоб на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять. Просто для кого-то этим чудом стать. Әлбәттә, Милана, мин синең белән килешәм. Читтән килгән мөмкинлекләрне куллана белү, тырышу, музыканы сөю, әлбәттә, уңышка ирештерә. Ә менә синең уңышыңның төп сәбәбе нинди? Уңыш һәр чак бердәм команда эше нәтиҗәсе. Миңа бәхет бик тә елмайды. Минем искиткеч педагог, һәр чак ярдәм итүче гаиләм һәм без гел бер-беребезне илһамландырып торабыз. Репертуарны сайлау вакытыннан алып сәхнәгә чыгуга кадәр бик күп нәрсә була. Без аранжировкага тагын кызыграк булсын өчен нинди уен коралларын өстәргә кирәк икәнен уйлыйбыз. Җырга туры килә торган костюмнар турында уйларга тырышабыз, сөйләшәбез һәм миңа әйтергә кирәк, әнием белән бик тә бәхет елмайды. Чынлап әйтәм, ул мине ярты сүздән аңлый һәм миңа уңайлы булган искиткеч образларны чынга ашыра. Глубоко в горах, там, где вечер стих, вольный ветер взял, да мотив сыграл. Словно мать земля подсказала стих, слогом непростым, да я справлюсь. Сильная, свободная, словно птица вольная. Вольная, сильная, разлилась, разлилась речка быстрая, разлилась, разлилась речка быстрая. Серые камушки да серые, это ж глазки мои. Шелковая трава, шелковая, это ж волос мой.
Әлбәттә, Милана, әни белән дус тату булу, иптәш кызлар булу, ул үзе бер бәхет. Әни белән уртак тел таптың, ә дәресләр белән, мәктәп белән уртак тел таба аласыңмы син? Укулар авырмы? Бергә иҗат белән аларны берләштерү җиңел түгелдер. Бу дөресен әйткәндә бик актуаль сорау, авыр. Вопрос тяжело. Тик мин тырышам. Мин бу юлны үзем сайладым һәм бер дә кызганмыйм. И это на самом Бу чынлап та бик кызыклы. Алдагы соравым Милана бәлки бераз сәер булып тоелачак, тик шулай да алга таба планнарың нинди? Алга таба планнарым грандиоз. Мин киләчәктә үземне музыкант булып күрәм. Бу һичшиксез. Һәм шулай ук мин режиссер һөнәрендә алырга телим. Чөнки минем өчен бу бик кызыклы. Нәкъ шуның өчен мин ЕГЭга актив рәвештә әзерләнәм дә инде. Һәм инде гадәти рәвештә тапшыруыбыз ахырында тамашачыларга, катнашучыларга берничә теләк сүзләре.
Зрителям Шаян ТВ тамашачыларына мин яхшы кәйфләр телим. Конкурс, фестивальләр катнашучыларына иҗади уңышлар. Кичкенә башлангыч артистлар, вокалистларга бер үк кулларыгызны төшермәгез. Бер нәрсәдән дә курыкмагыз. Алга атлагыз. Үз хыялыгызга ышанычлы адымнар белән. Музыка ул катлаулы, тик бик кызыклы юл. Һәм мин, әти-әниләр, үзенең кичкенә йолдызларына ярдәм итәчәкләр дип өметләнәм. Алга таба сез алар белән горурланачаксыз. Менә шулай итеп, дуслар, ярты сәгать вакыт үтте дә китте. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм без сезгә иң изге теләкләр юллыйбыз. Сау-сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз, бер үк туңап йөрмәгез, дип әйтеп калабыз. Очрашканга кадәр исән булыгыз.